Сабантуй хәтирәләрен барлап бик күп SMS-лар килә, алар арасыннан аудиолар да бар. Без аларны киләсе чыгышта тыңларбыз. Хәзергә исә килгән SMS-ларга тукталыйк әле. 33 ел элек әти белән әнинең туйлары нәкъ менә Сабантуйда булган дип язалар Актаныш якларыннан. Ул гел күңелледер, әйме? Башта Сабантуйда бәйрәм итәсең, аннан җыелышып туганнар белән бергә кичке туйга кайтасың. Менә мондый варианты да бар. Ә бездә Сабантуй 12-се була иде. Икеләтә бәйрәм. Чөнки минем туган көн 12-се. Мәйданда котлыйлар иде ел сайын. Хатынны күмбере дигән. Ничек алай туры килә торган булган икән соң төгәл бер көнгә? Белмим шул. Ул инде шимбә якшәмбе әлбәттә. Ял көне булгандыр, шундый. Махсус үзенең туган көне Сабантуй оештыргандыр әле. И безнең яшь чакларда район Сабантуй бик күңелле үтә иде. Килеп җитә иде бер вакыт дигәннәр, рәхәтләнеп бөтенебез җыелышып урман арасына кирип китә идек дип язганнар әле безнең радио тыңлаучыларыбыз. Хәерле иртә Эльвира Илнар Рөстәм, Сабантуй бәйрәме котлы булсын дип язалар безгә. Амин шулай булсын. Ул Сабантуйларда теге эссе көн туры килсә, халык сибелешә иде, теге посадка кырыйларына бераз күләгә эзләп, бераз да ял итеп алалар да яңадан мәйдан кырыена. Яңгыр булса таралышалар. Күләгәдә бит инде теге ял итү генә түгел, бераз капкалап алу да була иде. Яңгыр булса таралышалар дигәннән мин берсендә хәтерлим. Кызды Сабантуй, кызды ул көрәш мәйданында кыза бит инде яңгыр ява, ишәгенә инде. Һәм шунда беркем дә кайтып китмичә көрәшне яңгыр астында карап бетергән. Көрәшчеләрне хөрмәтләү бит инде. Алар да яңгыр астында. Алар да туктамыйлар. Халык та таралмый. Берсендә шундый чирак булды. Мин Сабантуй алып барам бер авылда, әйме? Һәм матур гына, шундый бик матур һава торышы иде. Шундый рәхәт кенә инде көрәштәге финалларга якынлаша башлагач, шундый куе кап-кара болытлар килә башлады, әйме? Монда инде җилли башлады. Монда тәгаен хәзер бәрәчәк инде. Халык әкренләп таралыша башлады. Шуннан да килеп җитте, ул шуннан да бәрде, орды гына инде яңгыр. Кем кая качып өлгерде, кем... Көрәшчеләр туктап тордымы? Юк, көрәшчеләр инде финал. Келәмдә көрәшә алмыйлар малай, теге тайгак. Келәмне җыеп аттык, шиләмдә генә көрәшәләр. Финал бит инде. Тегендә ниләр әйтәләр? Әйдә, Рөстәм, кач монда нигә? Навес астына әйтәм. Әйтәм, көрәшчеләр, батырлар. Яңгырдан курыкмыйча көрәшкәндә мин куркып кирип качыйм әйтәм. Мин дә алар белән дип, ишәү шунда мәйдан уртасында, шунда бер яшь малай батыр калган иде. Менә бит хәтирәләр.